Узган атнаның төп вакыйгаларының берсе чыгарылыш кичәсе. 11-нче сыйныфны тәмамлаган егет-кызлар өчен әлеге чара гомерлеккә күңелләрендә уелып калыр мөгаен. Чөнки бик күңелле, шуннан да истә калырлык булды ул. 25-нче июнь көнне Ринат Фәрдиев исемендәге Ял паркында күңелле, шул ук вакытта бераз моусуда чара йолдызлы бал узды. Ул мәктәп белән хушлашуны аңлата. Район башлыгы Разиф Кәримов үз чыгышында чыгарылыш укучыларын, аларның ата-аналарын бу зур вакыйга белән котлады. 2018 ел районыбызда мәгариф елы дип игълан ителде. Быел шәһәр районыбызда 11-нче сыйныфны 178, 9-нче сыйныфны 498 укучы тәмамлады. Аларның 27-се мәктәпне медаль белән тәмамлады. Когда-то будет так, чтобы здесь места не было бы, чтобы стоять. Вот к этому мы идем. Я думаю, с каждым годом золотой фонд будет увеличиваться. Всем мы желаем, конечно же, успехов, чтобы они нашли себе во взрослой жизни. Тантана барышында Зейданын күп кенә дәрәҗәле конкурсларда яклаган, шәһәр район тормышында актив катнашкан, мәдәният өлкәсендә спортта уңышлар яулаган укучыларга район башлыгы рәхмәт хатлары һәм статуэткалар тапшырды. Бу көнне чыгарылыш сыйныф укучылары өчен балалар иҗат йорты, сәнгать мәктәбе коллективлары чыгыш ясады.